Йыраты зашишма ялынан. Уда, иркалывают. Чаваш челги бурчухне, тенже путмен. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүген без узган тапшыру темасын дәвам итеп, иске татар бистәсендә яшәгән шәхесләр, аларның сакланып калган йортлары, бистәдәге мәдрәсәләр, белем йортлары, аларның язмышы һәм татар мәгърифәте үсешенә йогынтысы хакында сөйләшербез. Билгеле булганча, татарларда уку йортларының тарихы мәчетләр тарихы белән тыгыз бәйләнештә. Күпчелек мәктәпләр мәчетләр каршында ачылган. Мәдрәсәләр, урта һәм югары баскыч уку йортлары формаль рәвештә мөстәкыйль уку йортлары булып исәпләнсәләр дә, чынлыкта аларның барлыкка килүе һәм үсеше турыдан-туры дини оешмалар белән бәйле. Уку-укыту процессын тәэмин итүчеләр дә дин әһелләре, имам-хатиблар булган. Әлеге мәдрәсә һәм мәктәпләрдә 20-нчы йөз башында татар интеллигенциясының иң актив вәкилләре булган белемле яшьләрне тәрбияли. Алар күренекле галимнәр, язучылар, педагоглар, мәдәният хезмәткәрләре булып җитешәләр. Киләчәктә милләтебезнең горурлыгына әйләнәләр. Татарларның үзләре оештырып, үзләре яшәткән уку йортлары, рухи тормышның үзәге булган мәчетләр эшчәнлеге уникаль күренеш. Мондый алгарыш меценатлар катнашынан башка әлбәттә мөмкин булмас иде. Татар сәүдәгәрләре милләтебезнең белемле, мәгърифәтле булуына шактый зур өлеш керткән. Татар мәгарифе кыска гына вакыт арасында туып, зур тизлек белән үсеш алуга ирешә. Шулай ук кыска гына вакытта бу мәдрәсәләр кадими уку йортларыннан заман таләпләренә туры килердәй җәдиди мәдрәсәләр булып та җитешәләр. Казан шәһәре татар мәгарифе үзәге дибез икән, беренче чиратта Казанның иске татар бистәсе күз алдына килә. Әлбәттә, соңрак Казан шәһәренең башка җирләрендә дә мәчетләр ачыла. Мәчетләр каршында мәктәпләр эшли башлый. Шулай булса да, башлангычы татарларның белем һәм мәдәни үзәге булган иске татар бистәсеннән килә. Бистәдә күп кенә атаклы шәхесләрнең яшәве, йортлар төзеп урнашуы, ул йортларның бүгенгәчә сакланып калуы да мәгърифәт үсешенә бәйле. Киләсе сюжетыбыз кайбер шәхесләр, аларның йортлары бүгенге көндә нинди хәлдә булуы һәм ничек файдаланылуы хакында. Узган тапшыруда иске татар бистәсенең элек урнашкан урыны, данлыклы пешән базары, мәдәни учак ролен башкарган кунакханәләр, милләте өчен күп тырышкан сәүдәгәрләр хакында сөйләшкән идек. Әлбәттә, шул тарихлы бистә турында сөйләр сүзләр байтак, бер тапшыру кысаларына гына сыю мөмкин хәл түгел. Бүгенге иске татар бистәсе хакында бөтенләй сөйләшмәдек бит әле. Шуңа да Казан урамнарын барлауны дәвам итәбез. Иске татар бистәсе буйлап йөргәндә бик кызыклы шәхесләр турында белергә мөмкин. Зәйни Солтан урамында Губайдуллиннар йорты бар. Менә Губайдуллиннарның улы Салих, улы Газиз, ул Тукайның замандашы. Һәм ул кеше турында, ул шәхес турында безнең әле хәзерге вакытта күп замандашларыбыз бер нәрсә дә белми дип әйтергә мөмкин. Ә ул татар тарихчылары арасында 20-нче гасыр башында татар тарихын өйрәнүгә бик күп көч куйган кеше һәм аның әсәрләре белән хәзерге вакытта да безнең тарихчылар файдалана. Пугачев яуы һәм татарлар, Алтын Урда һәм татарлар, шулай ук хатын кызларның төрек заманыннан Казан ханлыгында, Урда вакытында аларның нинди хәлдә булулары турында кызыклы гына әсәрләрен язып калдыра. Газиз Губайдуллин Габдулла Тукайның Фатих Әмирханның якын дусты булуы билгеле. Алар бергәләп шәкертләр акчасына Әл-Ихлас газетасын чыгаралар. Шулай ук Газиз Губайдуллин белән бик таныш, әле туган, хәзер инде ике туган дип йөриләр, алар ике туган булмаганнар, туганнан туышкан, аның энеле агайлы булган аралар Гали Рәхим дигән кеше. Гали Рәхимне инде әдәбият сөйләүчеләр, әдәбият белгечләре яхшы беләләр. Габдулла Тукай турында аның критик мәкаләләре бар һәм алар менә Айтугановлар йортыннан чыккан кызларның малайлары. Менә шулай итеп шушы татар бистәсендә чабышып үскәннәр, бер-берсенә терәк булганнар. Гали Рәхим турында сөйләргә китсәк, ул шулай ук репрессиягә дә
ләккән һәм аның yazmışı bik ayanışlı. Onun turunda biz Təmin appa Biktimirov'un kitabından okuyup biləbiz. Soğuş vaqtında aşka ölgən kişi ol. Tarix bitlərində şuшы şəxslər bilən birgə Ғайша Апанаева ismi də yenə şairi. Ni üçün? Ғайша ol indi revolyusiyaya kadar meditsina boyunca kitə medik olarak diplom ala, hem ana Gali Rahim aşık bula. Hem tağım bir yigit göz salıp yürü. Ansı indi Sultan Habeşi, kompozitor. Bik bilgili, bundan bir 20-30 yıllar ilik bik bilgili jir. Kekküklerini mыңlandırırlık, mühabbettim var sina deyip Gali Rahim yazsa, bu şiirge muzikini Sultan Habeşi yaza. Менә шундый романтик рухлы тарих. Ғайша Апанаеваның язмышы айрым игътибарга лайык. Ғайшаның язмышы. Ғайша революциядан соң туганнары ачкан шул хәзерге вакытта 7-нче поликлиника булып санала, ул Юнусов Апанаевлар йорты. Юнусов мәйданындагы иң матур биналарның Шамил йортынан кала инде, иң матур биналарның берсендә, менә шушындагы больницада, хастаханәдә врач булып эшләй. Revolütsiyadan soň ondan da işinden azat etdiler. Hem köp yıllar Şuaşiyaga gidip şunda vraç buladı. Indi soňgy yıllardagına ularına bir neçe yıl qalagına Qozonga aylanıp qayta. Menä şulay Kekkük jiri ol bizning Tatar bistesi bilen beyli jırlarının birisi. Иске татар бистәсендәге Апанаевлар мәчетенә тапшыруыбыз барышында тагын әйләнеп кайтырбыз әле. Чөнки мондай нурлы мәчет айрым игътибарга лайык. Казан дәүләте мөстәкыйльлеген югалтқаннан соң иске татар бистәсендә барлыкка килгән әүвәлге уку йортлары булып, беренче һәм Апанай мәчетләре каршындагы мәдрәсәләр санала. Беренче мәчет каршындагы мәдрәсә Казанның 3-нче гильдияле сәүдәгәре Ахун Ибрахим Хуҗаш тарафыннан 1796 елда төзелә. Ибрахим хәзрәт бу мәчеткә имам булып 1794 елда килә. Заманының атаклы дини уку йортларында белем алган бу кеше бистә халкы өчен табыш була. Ул татар-мөселман җәмәгатьчелегенә дин сабагы, ислам фәлсәфәсен укыта. 1816 елгы мәгълүматлар буенча мәдрәсәдә 50 шәкертнең белем алганлыгы билгеле. Иске татар бистәсенең икенче мәдрәсәсе 2-нче гильдияле сәүдәгәр Бикбау Хәлфин тарафыннан 1808 елда төзетелә. Шул елдан ук мәдрәсәне Бухарада 15 ел буе дини белем алган Салих Әл-Кили исемле хәлфә җитәкли. Әлеге мәдрәсә шәкертләр саны ягыннан 1-нче мәхәллә мәчете мәдрәсәсеннән дә зуррак була. 1820 елларда анда 80 шәкерт белем ала. Яңа татар бистәсендә алга таба шулай ук Казан сәүдәгәрләре Мөхәммәд Кашаев, Корбангали Рысаев, Корбангали Сабаев акчаларына яшәгән мәдрәсәләр эшләп килгән. Укыту предметларына килгәндә, аларның барысында да бер үк төрле белем бирелгән. Шәкертләр гарәпчә, фарсыча, төрекчә уку язу кагыйдәләрен өйрәнгәннәр, хадис, арифметика укытылган. Казан шәһәрендә тора-бара мөселман уку йортлары арта бара. 1854 елга аларның саны 8-гә, 1891 елда 10-га, 1909 елда 11-гә җитә. 1913 елда исә Казан буенча 26 мәктәп һәм мәдрәсә булганлыгы билгеле. Аларның 20-се кадими уку йортлары булса, 6-сы яңа карашлы, дөньяви предметлар буенча да белем бирә торган мәктәпләр булып җитешәләр. Аларның 14-те мәдрәсә, 12-се мәчетләр каршында эшләгән мәктәпләр була. Әкренләп мәктәпләргә кызлар да йөри башлый. Аларны абыстайлар укыта. Иске бистәнең иң атаклы уку йорты Апанай мәдрәсәсе була. Ул төрле вакытта төрле исем белән йөртелә. Күл буе, Кәримия, Галәмия, Касымия дигән исемнәре билгеле. Бу мәдрәсә турында Жамал Вәлиди инкыйлабка кадәрге мөселман уку йортлары арасында беренче урынны алып тора дип яза. Мәдрәсәнең укытучы имам
имамнары Бухарада дини гыйлем алган кешеләр була. Төрле елларда Апанай мәдрәсәсендә татар халкының күренекле шәхесләре, язучы, җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакый, дин галиме Муса Бигиев, җәмәгать эшлеклесе Садри Максуди, язучылар Захир Бигиев, Галиәскәр Камал, Авзал Шамов һәм башкалар белем ала. Без Кабат Каюм Насыйри урамында һәм сәяхәтебезне, татарның данлыклы шәхесләре белән танышуыбызны дәвам итәбез. Урамның bir кисәгендә бик күп йөри туристлар. Менә бу ягына килеп җитмиләр ахырсы инде алар. Әгәр дә монда килеп җитсәләр, шулай бик кызыклы шәхесләр, бик кызыклы биналар белән танышырлар иде. Минем артымда бу йорт 2 катлы Каюм Насыйри урамы, 38-нче йорт. Апанаевлар йорты. Апанаевларның йортының тәрәзәләре Апанаев мәчетенә карап тора. Аларның татар бистәсендә, иске татар бистәсендә унлап йортлары булган, кайсыларындадыр үзләре торганнар, туганнары торган, кайсыдыр йортларны доходный дома хәзергечә әйтсәк инде арендага да биргәннәр. Һәм бу кешеләр турында менә дәвам итеп Юнусовлар, Апанаевларның особнягы турында сөйләдек бит инде. Менә ул особнякта Карелиядан кайткан, кайыннан ясалган паркетлар булган. Тагын мондый паркетлар Меншиковның сараенда гына очрый. Апанаевларның мөлкәтен, дәрәҗәсен чамалау өчен шушы бер чагыштыру җитәдер. Ләкин нинди генә бай булсалар да, Казанның иң бай сәүдәгәрләреннән саналганнар, нинди генә бай булсалар да, шундый риваят бар инде, йортларында аларның түрдә шабата эленеп тора торган булган. Татар байыса шабатасын түрә булса, шабатасын түргә әләдиләр бит. Бәлки шуннан калгандыр да инде. Ләкин алар шабатаны түргә элеп, нәрсә әйтергә теләгәннәр. Без менә шушындый кешеләр идек тә, без хәзер менә шундый булдык дип. Һәм аларның йортының гербында да бит игъанә кал, яхшылык эшлә дигән сүзләр язылган. Иске татар бистәсе 20-нче гасыр башында гына түгел, Совет власты чорында да мәдәни учак, белем алу урыны булып кала бирә. Бу йортта мисал өчен галим Якуб Агишев яши. Без аны Габдулла Тукайның тормыш юлын өйрәнгән галим буларак та беләбез, Тукайчы һәм шул ук вакытта югары уку йортларында укучылар, урта мәктәпләрдә укучылар аның татар теле һәм татар әдәбияты буенча дәреслекләре буенча белем алып үстеләр. Менә ул Тукайның замандашы дип әйтергә мөмкин, 19-нчы гасырның ахырында туа, һәм безнең дә замандашыбыз 1972 елга хәтле шушы йортта яши. Һәм менә ул данлыклы Апанай мәчете. Бизәлешендә Мәскәү бароккысы формалары татар бизәлеш сәнгате элементлары белән кушылуы күзәтелә. Мәхәббәт, затлы, нурлы безнең мәчет. Иске татар бистәсе мәдрәсәләрен барлауны дәвам итик. Казан шәһәренең ярлы катламы яшәгән Зәңгәр мәчет каршында ачылган мәдрәсә 19-нчы йөз ахыры, 20-нчы йөз башында Казан шәһәренең иң атаклы уку йортының берсенә әйләнә. 1825 елда ачылган бу мәдрәсә тарихта төрле исем белән билгеле. Фәнни әдәбиятка ул Халидия исеме белән кирип калган. Җәдидчелек чорында мәдрәсәләрнең күбесе яңача укуга күчкән вакытта да Халидия үзенең традиционлыгына тугры калырга тырыша. Уку программасының нигезен дини предметлар тәшкил итә. Ул шуның белән уникальлыгын саклап кала. Иске татар бистәсенең мөселманнар яши торган иң зур өлешендә Мөхәммәтҗан Галиев промышленник Сәйдәшевнең матди ярдәме белән Бухарада дини белем алып кайткан улы Галимҗан Баруди өчен таштан кечкенә генә бина салып бирә. Шул бинада Галимҗан Баруди шәкертләр җыеп укыта башлый. Яңа заманча рухтагы киләчәктә Мөхәммәдия дип аталачак мәдрәсә эшен шулай башлап җибәрә. Мөхәммәдия мәдрәсәсе ислам дөньясында атаклы дәрәҗәле уку йорты булып җитешә. Татар яшьләре арасында барган заманча үзгәрешләр, укытудагы реформа идеяләре нәкъ шушы уку йортында, шушы мәдрәсә шәкертләре тарафыннан тудырыла. Мәдрәсәдә сәяси, мәдәни, ирекле фикерле яшьләр тәрбияләнә. 20-нчы йөз башында бу мәдрәсәдә 500 шәкерт белем ала. Аларга 20 мөгаллим дәрес бирә. Казан шәһәренең 19-нчы
йөз ахыры. 20-нче йөз башындагы отаклы уку йортларының тагын берсе Госмания мәдрәсәсе. Җиһанша Госманов дигән кеше үз акчасына мәчет һәм аның тирәсендә тулы бер комплекс төзәргә рөхсәт ала. Мәчет 1868 елда төзелеп бетә, Госмания мәдрәсәсе 1871 елда төзелә. 1905 елгы рәсми мәгълүмат буенча шәкертләр саны 102 дип күрсәтелсә дә, чынлыкта исә Госманиядә 300-гә якын шәкерт белем алган. Гадәттә мәдрәсә җитәкчеләре шәкертләрнең чын санын тикшерүче органнардан яшерә торган була. Рәсми булмаган саннар ягыннан караганда Госмания Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән бераз гына калышкан. Бу күрсәткеч уку йортының ни дәрәҗәдә популяр булуы хакында сөйли. Тагын бер кызыклы безнең йорт, бусы инде Исанбаевлар йорты. Кайбер вакытта туристлар сорау бирәләр шундый, кемдә булса хәзер яшиме, бөтенесе менә шундый күп катлы йортларда яшиме, әллә инде элеккеге бистәдәге тормышны дәвам итеп үз йортлары белән дә яшәүчеләр бармы дип сорыйлар. Менә инде үз йортлары белән яшәүчеләр арасында шушы Исанбаевлар йортында торучыларны атап китә алабыз. Аның ишене дә керергә мөмкин. Анда яшәүче кеше ул татар халкы арасында бик тә ихтирамлы шәхес. Безнең рәссамыбыз Раушан абый Шәмсетдинов үзенең йортын ул чынлап музейга әйләндергән. Күп еллардан бирле инде татар бистәсенең тарихы белән, татар тарихы белән бәйле китаплар, картиналар, төрле предметлар, әйберләр җыя. Кызганыч ул көнне без рәссам өенә керә алмадык, тик май шүлмәге тышыннан билгеле. Йортның һәр почмагыннан миллилек бер көләсеман. Иске татар бистәсе ул татарның кул эшләре, татарларның һөнәрләре сакланып калган урын. Һәм ниндидер топонимикага килсәк, урамнарның исеменә килсәк, бу урамнарның исемендә шул һөнәрләрнең ниндидер кайтавызын ишетәбез. Сафиян урамы, хәзер Сәхтиян диләрендә Сафиян урамы. Бу урамда күнчеләр яшәгәндер. Татарлар өчен матур-матур читекләрне, матур-матур түфлиләрне, башмакларны нәкъ менә шушы урамда теккәннәрдер дип уйлыйбыз инде. Һәм дә бу урам безнең Казанның иң кыска, иң бәләкәй урамнарының берсе булып санала. Һәм бу урамның тарихы әле Хөсәйн Ямашев исеме белән дә бәйле. Игътибарга лаеклы киләсе бина Мишәр Минһаҗ йорты. Мишәр Минһаҗ йорты. Хөсәйн Ямашевның туган өе урнашкан. Һәм шушы урамнан ерак булмаган урыннарда Юнусовлар приюты. Татарларда ни өчен приют дигән әйбер булмаган, хәзер инде детский дом диләр, балалар йорты. Чөнки мөселманнарда беркайчанда үзләренең ярдәмчесез калган кешеләрен, өлкәннәрне, әбиләрне, бабайларны, карт-кырыларны һәм ятим калган балаларны беркайчанда андый приютларга бирмәгәннәр. Ләкин вакытның куелышы шулай булгандырмы? 19-нчы гасыр ахырында татарларда да инде ятимнәр, ятим балалар була. Һәм Юнусовлар нәкъ шулар өчен приют төзиләр. Ул приютка башта Александр исемен кушмакчы булалар. Ләкин император Александр кем төзегән, шуның исемен бирегез ди. Шулай итеп Юнусовлар приюты. Анда балалар саны 20-гә дә җитмәгән. Ләкин бу мөселманнар арасында, татарлар арасында иң беренче иганәчеләр акчасына төзелгән приют балалар йорты булган. Кызыклы экскурсияләре белән иске татар бистәсенең рухын тоярга, тарихына чумарга, милли байлыгыбыз белән горурланырга ярдәм иткән Татарстан Республикасы Милли музей җитәкчелегенә, хезмәткәрләренә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Халыкта белемле үлмәс, белемсез көн күрмәс дигән бик мәгънәле мәкаль бар. Безнең әби-бабаларыбыз элек-электән гыйлемгә омтылган, киләчәк буынның мәгърифәтле булып үсүенә зур көч куйган. 1917 елгы инкыйлабка кадәрге чорда татар мәгарифе үсеше үзенең иң югары ноктасына җиткән. Татарның үз җәмәгатьчелеге тарафыннан оештырылган халыкка хезмәт иткән уку йортлары, ислам дөньясында танылу алган мәдрәсәләре милләтнең тиңе булмаган зур казанышы ул.
Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Бүген без Казанның Иске Татар бистәсендә яшәгән шәхесләре, аларның сакланып калган йортлары, бистәдәге мәдрәсәләр, белем йортлары, аларның язмышы һәм татар мәгърифәте үсешенә йогынтысы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Юратов вәшіш майялынан. Уга, иркан. Чаваш челги бурчухне, тенже путмен. Кода мумелис, истямуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.